Искеше яңа еллар да керде дуслар. Кар буранлы гыйнвар айының уртасына җиттек. Бүгенге тапшыруыбызны башлап беренче котлау сәламен Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Алиса Мөнир кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сабит, кызы Мадина, улы Султан котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. 1973 елның 14 гыйнварында Николаевка районы Зурчиркли авылында әбиебез Наҗия Касимовна, бабабыз Мөнир Яхевич Хансевяровлар гаиләсендә якты дөньяга якыныбыз аваз сала. Кечкенәдән үк акыллы, тыйнак һәм тырыш булган кыз авыл мәктәбен тәмамлап Кузнецк шәһәрендә һөнәри белем ала. Яшь кеше буларак, әлбәттә, аны шәһәр җиренә тарта һәм ул Тольяттига күчеп китеп, параллель рәвештә Оренбург шәһәренең университетында белем ала. 25 яшендә ул үзенең гомерлек яры, әткәебез Сабитны очратып кияүгә чыга. Тату гаиләдә яшәүләрен бизәп, беренче балалары булып мин кызлары Мадина, аннары нәсел дәвамчылары уллары Султан туганбыз. Ничә еллар элек бер-беребезне табып, матур гаилә корган идек җаным. Бу мизгелдән алып инде бер гомерлек вакыт узды. Шушы татлы мәхәббәттә икебезне дә сөендереп, бер-бер артлы инҗедәй балаларыбыз туды. Гомер барышында төрле хәлләр булды. Яшь гаилә буларак авырлыклар да кичердек. Ләкин бары бергә булгач, җиңелрәк кадерлем дип минем күңелне күтәрдең. Сөеклем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Гомеребез тигез күркәм узсын. Яраткан тормыш иптәшем каршылый туган көнен, минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнен. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк. Әти шатлыгын татыдым, сиңа миннән бер теләк. Теләгем шатлыклы булып, тату гына яшиек. Без бит әле карт түгелләр, яшеннәрдә яшниек. Сөекле һәм яраткан әниебез. Син үзең дә гомере буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Әниебез бик кунакчыл, аш суягына да бик уңган. Шуңа күрә аның табыны гел ризыктан сыгыла. Кергән бар кешене дә ул сыйламый җибәрми. Кадерлебез, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да әти белән бер-берегезгә терәк булып, балаларыгызга үрнәк күрсәтеп, озын-озак яшәсәгез иде. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз әниебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әни, рәхәт яшә, шитләп үтсен кайгы борчулар. Гел шатлыклар гына алып килсен һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әни бик озак шатлык белән, син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле Алиса Мөнировна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде Yağmur sağlama. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елма, ябыр сağlama.
калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәни шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмая бер сылама. Unutmadım nичек